Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген сезнең белән эфирда кабат мин Миңназыйм Сәфәров булырмын. Җыр кешенең тормышка карашын гына түгел, аның тормышын тулайым үзгәртергә сәләтле дигән бер сәнгать иясе. Татар җыры да шундыйлардан. Моннан чирек гасыр элек башланып киткән Татар җыры фестивале тулы бер буын тамашачыларны тәрбияләп кенә калмыйча, халкыбызның эстрада сәнгатен заман таләпләренә туры китерерлек итеп үзгәртте. Татар җыры фестивале бүген дә сәнгать дөньясындагы иң мөһим вакыйгаларның берсе булып чыккан өстенә милләттәшләребезне бер итеп туплада да үз урынын тапты. Быелгы фестиваль татар эстрадасына нинди юнәлеш бирер? Анда нинди йолдызлар балкыр? Бу хакта сөйләшү өчен без бүген студияга Барс Медиа компаниясе җитәкчесе Камил Гәрәевне һәм Татар җыры фестивале лауреаты Илшат Сафинны чакырдык. Хәерле көн, Камил әфәнде. Хәерле көн. Хәерле көн, Илшат. Хәерле көннәр, исәннәрмесез? Татар җыры башланып киткәндә ул фурор булды бит инде безнең тормышта, әйме? Теге безнең кызлар кияү күргәнме дигән сымак, безнең Татарда андый зур фестивальның булганы юк иде. Айрым шигъри фестивальләр бар иде, район дәрәҗәсендәге, шәһәр дәрәҗәсендәге, теге яки бу юнәлештәге менә Татар җыры шикелле зур дан кубып эшләнгән фестиваль юк иде. Анда биетлар табу башланды, ул андагы киемнәрне сөйләшү башланды, ул телгә керде димәк инде. Бер сүз белән әйткәндә. Менә бу фестивальне оештыруның идеясы турында сөйләп китсәк, каян башланды, нәрсәдән башланды? Камил әфәнде. Шунында инде 97 елда мин бардым Мәскәүгә. Ул вакытта бик зур Россиядә рекорд компания бар иде Союз. И миңа чыгарга кирәк компакт диск. Бу компакт диск, кстати, Айдарның Галимовның юбилейна иде. 30 яшьлегенә. Бардым Мәскәүгә, бер айдан вакыт калган, алып бардым нинди җырлар булырга тиеш бөтенесен. Әйтәм, вот шушы вакыйгага миңа кирәк. Миңа әйтәләр. Ярый, бөтенесен эшлибез, мөмкин өлгермибез. Митүмчән кирәкмисез. Безнең Россиядә завод юк. Компакт дисклар чыгару буенча без Швециядә чыгарабыз. Менә шул башыма кирип калган иде. Ул вакытта мин Уфада эшлидем, КАМАЗ өчен тәэмин итү өчен зур эшләр белән Башнефть компания башкалар белән. И бер вакыт кайттым Татарстанда. Бездә бит Премьер газетасы бар иде. Анда күрәм бөтен ягына язып чыкканнар. Татарстанда 2 ел инде компакт диск чыгару буенча завод турында. Моны безнең торгово-промышленный палата ва мин аларга бардым да, мен әйтәм, миңа бу кызык. Менә шуннан килеп чыгып, без 97 елны беренче завод ясадык. Компакт дисклар. Аннан соң беренче ел эчендә ул завод алга китеп, без видеолар чыгара торган булдык. Шуннан чыккан уй, шул вакытта ойладык, нәрсә эшләп була үзебез өчен, үзебезнең халык өчен, үзебезнең эстрада өчен. Әйткәнегезчә, чынлап та зур фестивальләр юк, алар төрле җирдә төрлече бар иде. Анда да уйга килде инде, ничектер зур фестиваль ясарга, бөтенесен җыярлык булсын. Бөтен илләрдә ул бар. Россиядә бар, Советлар Союзында бар, Америкада даже бар идеме. Әлбәттә Татарда булмаска дигән. Шуннан чыккан сүз белән башланган иде. 99-дан 2000-гә күчкәндә, 1000 ел алышканда, менә беренче Татар җыры фестивале булды. Быел инде аның 24-сен үткәрәбез, әйме? Вакыт тиз бара, ләкин хәтерләсәгез, алдан барган кешегә бит тәнкыйть тә күбеләгә. Үзегез беләсез, әйме? Аңа сакланалар әлбәттә, алдан беренче бара дип, ләкин беренче барган кешегә көндәш буларак карап, аның фәлән җире арттан күренә бит инде алда барган кешегә, әйме? Менә андый вакытта тәнкыйтькә күңелегез сүрелмәдеме андый вакытта? Менә сез шундый дәүләт акчасын алмыйча гына үзегезнең акчаларыгызга шундый зур фестиваль оештырган кеше, әйме? Шундый милләт өчен эшләгәндә һәм сезгә менә фәлән җире килмәгән, тегән җире килмәгән дигән сүзләр ишетү әзрәк рәнҗетмәдеме димәкче булам. Яңа эшсен башланганда уйлар күп була инде чынында. Аны ничек итеп эшләргә, карыйсың башка җирдә ничек эшләнгән, шулай бит. Аннан соң бу эшнең төбе дә бит инде бу татар җыры. Татар җыры бит инде үзенчәлекле, үзе мөнәсәбәтле. Ул вакытта төрле сүзләр булды инде. Ләкин ул
фестивальдә Илһам абый кебек кешеләр генә җырларга тиеш, шундый җырлар гына булсын дигән сүз дә булды. Ансында без күнегәбез, халык җырлары күбрәк булсын дип. Ләкин безнең уебыз чынында киң форматлы эстрада фестивале ясарга. Эстрада фестивале ул чынында бөтен тармакларында кабул итә. Шуңа күрә без әзрәк алдарак бардык. Ләкин бер генә уебызда булмады. Без начар эшлибез дип, тәнкыйтьләре булсын гына дип тордык. Кабул итеп, аны яңартырга кирәк, ишетергә кирәк, халыкның үзебезнең тамашачының фикерен белергә кирәк. Шуңа күрә барсы да әйбәт. Sizin dediğinizde şekilde niye kalsa İlham abi çıkış yasadı, alaygına tugul İlham abi Şakur bile çıkış yasadı bu gayeli mi? Furor bu şundi şundi hal bu gani değil mi? Mine yaş bu gani mi? Tege kabul edilge tiş tugul şekilde mi? Estradını hem İlham abi. Alayda bulayken değil mi? Bir sahneye taştırıp bulayken alarını. Ул аптырайтырган әйбер булды. Мин үзем белүемчә Илһам абый ул булай да алда барган кеше. Ул вокал O zamanlar müziğe bitindi. Ул вокал инструменталь ансамбль ясаган, халык җырларын ясап, яңадан чыгарган кеше бит ул. Шәкүр белән чыгыш ясап инде ул бөтенләй башкача. Nasıl şekilde? Başkası başka şekilde. Lakin bulayken değil mi? Bulayken. Әміне сіз бит әлі булганны күрсәтеп кенә түгел, бер сәхнәгә җыеп кенә түгел, шунда ачышлар да ясыйсыз. Шундай ачышларның берсе, миңа калса 15нче елда Илшат булды бугаймы? Безнең андый эшләребез бар. Без чынында да чыгарырга тырышабыз. Үзебезнең яшьләрне, талантлы кешеләрне, безнең мөнәсәбәтебездә бу фестивальне шуның өчен дип уйлыйбыз. Шуңа күрә без үз вакытында шушы эшләргә керешкәч, без фестивальне ясамадык. 2001 елны без Татар радиосы ясадык. Ул беренче 24 сәгать татар җыры татар телендә чыга торган. Шулай күрелмәгән хәл иде ул вакытта. Хәләе, хәзер аның да зур тарихы бар. 12нче елны біз татар музыкаль телевизион каналы ясадык. Шуңа күрә TV. Бүген дә халык телендә. Халык телендә. Шуңа күрә ул безнең ничектер инде үзенчә бөтен яктан карала торган зурга әйләнгән эш. Андый эшләр эшләгәндә инде үзебезнең аны ни өчен эшлибез? Үзебезнең яшьләр, үзебезнең талантлар чыксын дип, үзебезнең калифиларны күрсәтергә, үзебезнең халыгыбызның җыр байлыгын күрсәтергә. Шуңа күрә Илшат 15нче елны ел ашылышы булып татар җырына килгәне. Менә бүгенге көндә чын күңелдә әйтеп була инде ул үзе алып бара торган, үзе җырсы үзенең коллективы белән башкаручы артистка әйләнгән кеше. Аллаға шөкер. Илшат, ничек булды бу хәл? Кыскача гына әйтеп әйтәлмә. Син планлаштырып килдең маңа. Хәзерге тегене белән әйтсәк, акча түләп кирдеңме? Хәзер әбиләр әйткәнчә, ничек булды бу белән? Чөнки заманасы бит инде, үзегез беләсез. Заманасы шундый, әлбәттә, бөтенләй акча кырылган шикелле. Но барыбер да ул хыялда булырга тиеш, ул хыялланып яшәргә тиеш бит, кеше димеш шулай бит. Кичкенә вакыттан ук менә үземнең шушы татар җырының концертында, шарасында күрнәсем килә дигән хыялым бик зур иде. Теләгем дә бар иде. Менә инде тырышып эшләгәннән соң менә 2013 елда мин Барыс медиа компаниясы белән эшли башладык. Менә шул елдан бирле дускына, татугына, күңеленә эшләп киләбез бүгенге көнгә кадәр. Шул вакытта матур, мәгънәле җырлар эшләп, менә 2015 елда үземнең беренче алтын барысын алырга миңа насыйп булды. Бу миңа иҗатыма бер көч өстәде. Мин үземә тагын бер ышандым. Без бит инде авыл егетләре шулай бит тырышсам була дигән шундый бер фикергә килдем. Инде шуннан соң шушы елдан бирле үз өстебездә эшләп, халыкка матур, мәгънәле җырлар эшләп, халыкка күрсәтеп, инде шушы җырлар аркасында тамашачы күпмедер исем биреп, күпмедер танылып, инде менә тагын быел тагын бер алырга насыйп булды, Аллаһка шөкер. Демәк, моның коллекциясы җыючылар да бар бит инде. Беренчесеннән башлап азагына кадәр алып баручылар да бар. Бер кеше була инде белүемчә, име. Аның артыннан тагын әзрәк калышучылар бар. Демәк, яшьләр дә бар, демәк. Андый коллекция булмаса да, даими катнашып, даими премия алып барырга теләүче яшьләр дә бар, демәк бу. Шулай, чынында без уйлыйбыз, ул безнең төп эшебез. Без татар җыры башлаганда, бу эшкә керешкәндә, чынында үзебездә җырчылар күпие, ләкин әйтергә кирәк, менә шоу-бизнес дип әйтерлек, шушындый бу өлкәне күрсәтерлек бездә ул юк иде. Менә бу ясаган фестивальләр безнең эшләребез буенча, мин әйтә алам, бүгенге көндә бу үзенчә бер отрасль. Бездә меңләгән җырчылар бар. Аларның күпләренең үзләренең коллективлары бар. Бездә
композиторларга бар, шәкір язучыларга бар күрсәтергә. И шынында инде бүгенге көндә интернет белән башка ачык булгач, тагын да зур мөмкинлекләр бар. Шуңа күрә без шатланып, рәхәтләнеп, яшьләрне күтәрергә, күрсәтергә әзер. Хәтерем ялгышмаса бит инде сез теге Йолдызлар фабрикасы дигән әлеге дә бай артистларны тәрбияләү, үстерү өлкәсендә Яңа Йолдыз дигән проект ашкан идегез, әйме? Ничек барам ул дәвам итәме? Ул да инде безнең шушы үзебезнең эшебезне профессиональ эшләү өчен. Чөнки без әзерлибез ул проект буенча профессиональ җырчыны. Кем үзе теләге белән ул юлдан китәргә уйлаган, үзенең гомерен шунда куярга әзерләнгән. Шуңа күрә безнең анда укытучыларыбыз бар, элекке билгеле җырчылар анда кабул итәләр. Ул бик зур матур проект. Мәктәп, аларның үзенең мәктәпләре, аларның күрсәтәләр, сцена күрсәтәләр. Ахырдан аларның гала концертлары була, ул татар җыры кебек шушындый уровеньда. Шуңа күрә үзенчә бер мәктәп, ул проектны эшли алганга без бик рәхмәтлебез. Чөнки менә әйтергә кирәк, беренче фестивальдән үк безнең үзебезнең республика җитәкчеләре безне һәрвакыт булдылар. Беренче Митимеш Шаймиев һәр елны килеп, Рустам Нурәш Миннеханов бик күзенчәлек белән карап, аның белән сөйләшеп, дәүләт ярдәме белән беренче эшләгән безнең ватыш елы дәвамында Яңа Йолдыз ул проект. Дәрәҗәсендә эшләнгән эш бу инде. Хәзер теге чүлмәкчедән күрмәкче фестивальләр күбәйде бит инде. Һәркем үзенчә теге бездә бар дип әйтәселәр килә торганда шулай да, шуннан да шулай. Менә бу көндәшләр сез нәзерәк күңелегезгә тимиме? Менә без башлаган эшне җиңел генә эздән баралар дип уйламыйсызмы? Ну, мин үз ягымнан әйтерим, менә хәзер 24 ел дип әйтәбез инде. Шунда татар җыры фестивале берәү генә. Biz аңа бик горурлыбыз, үзебезнең шушы фестиваль булганга, аның дәрәҗәсе булганга, менә әйтергә кирәк, бүгенге көндә безнең әзрәк вакыт бар әле, фестивальгә билетлар инде юк. Бу күрсәткеч булай. Бу күрсәткеч, без бик матур 3000лек Илһам абый, Дахи Илһам абый Шакиров исемендәге залда үткәрәбез 3нче ел инде бу фестивальне. Аның залы да бәләкәй түгел, тамашачы bütün dünyadan киләләр, шунда әйтергә кирәк. Безгә Америкадан киләләр, Австралиядән, Мәскәүдән килеп җыелалар. Анда үзенчә бәйрәм ясап, андан соң калып яңадан башка җирдә очрашып, яңа елдан шушы берләшү бәйрәменә әйләнеп китте. Шуңа күрә. Икенче яктан әйткәндә инде күп зур фестивальләр чыкса да, башка төрле конкурслар чыкса да, башка төрле як булса да, ул безне байыта гына, ул безнең байлыгыбызны гына күрсәтә. Без бит планка күтәргән эмес бу итә, Ну, планка күтәрелгән генә түгел, безнең гел күтәрергә генә дигән уебыз. Чөнки ул эшкә керешкәч, тамашачы бер елны килде икән, ул икенче яңалыкны көтә, ул яңа зур дәврлешләрне көтә, шуңа күрә берсез күтәрергә генә планканы. Быелгы фестивальгә килсәк, сез бит инде моңарчы татар җыры Уфаны урап кайтты, Мәскәүне урап кайтты. Мосын нукта куясыз, нукта куябыз дип әйтәбез инде, Казанда. Кайда, ничек, ул алмаган кешеләрне билет ала алмаган кешеләр бит әле ул беренчесендә дә шулай ажиотаж иде, 24нчесендә дә менә шундый ук проблема бүген, алар ничек алалар, кайдан карый алалар, шулар турында һәм кемнәр катнашырга мөмкин? Бөтенесен ачып бетермәсәгез дә. Ну, без серләрне яратабыз. Чөнки мондый фестивальләр ул серле булырга тиеш. Килгән тамашачыны беренче күреп, шатланып, үзе сөйләрлек булырга тиеш. Быел да шулай булачак. Әзерләнгән серләребез бар, матур әйберләребез бар. Ләкин бер төпне әйтәсем килә, без шунында елдан ел алыштыру елыннан яшьрәк кешеләребез күбәйсен, бөтенесендә урын булсын, без киңәйик дип. Шуңа күрә мин уйлыйм, безнең серле фестивальне карарга тамашачыларны көтәбез. Икенче яктан елдан ел инде без аны күрсәтәбез үзең телевидениедә, прямой эфирда, интернетта. Шунында безнең фестивальне соңгы елларны миллионнаган безнең тамашачылар дөнья буйлап, хәтта Татарстан буенча түгелме? Бөтен дөнья буйлап карыйлар. Шуңа без бик шат. Шуңа быел да үзебезнең шушындый матур фестиваль булып
булыр дип көтеп торабыз. Амин шулай булсын. Милләт өчен, халкыбыз өчен эшләнгән эш дәвамлы булсын һәр вакытта да. Менә шундый Илшат шикелле талантларыбыз тагы да тукталмасын булсын, сөендерсеннәр. Чөнки җыр ул безнең халыкның күңелендә татыган нәрсә. Шулай. Менә бер генә сүз өстәр идем сезгә. Чынында фестиваль бара башлагач, 10 еллык тирәсе микән әзгенә санарак, бер 7-8 ел булды микән. Мин Тимер Шәрипов әйтә, Камил була ярамый. Фестивальне карап утырганда. Мин аптырап киттем. Була ярамый. Әйтәм, моны Мәскәүдә күрсәтергә кирәк. Менә шундан бирле безнең инде 11нче ел Мәскәүдә. Мин яңа баштан карадым. Без 5 ел Кремль залында үткәргәнбез. 6000 ел. Без 7000 ярымлык Крокус залында 5 ел үткәргәнбез. Мәскәүдә бу. Быел үткәрдек бик яңа матур концерт залы ясадылар Мәскәү исемле. Мәскәү дигән 3000 ярымлык бик профессионал анда үткәрдек. Чынында карап торганда кыш көне салкын Кремль залына таба тизелеп матур итеп кар яганда татарлар Халыга, татарларга үзе бер күренеш. Аннан соң Кремль залына кереп тәнәфестәме карыйсың халда, анда бит беренче этажлы. Андагы безнең халыкны күреп, анда нинди шатлык булырга мөмкин. Уфаны сез үзегез беләсез, Уфаның тамашачы. Анда безнең беренче кеше, беренче алып баручы, беренче артистыбыз чыгуга кул чаба башлыйлар. И bütün һәр вакыт шулай кабул итәләр. Менә хәзер фестивальне үткәреп кайттык. Бер генә артистыбызны да чыгарып китеп, яңадан 2 тапкыр чыгармыйча калмады. Шулай. Менә шушындый уңышлы фестиваль. Амин шулай булсын. Уңышлар юлдаш булсын. Җыр гомергә кешенең юлдашы булды. Җырлап эшләсәң, җырлап яшәрсең ди безнең халык. Барчабызга нәкъ менә шулай яшәргә ясай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булырлык.